Татарча диктант акциясының төп мәйданчыгы Питрәчнең беренче мәктәбе базасында иде. Бер юлы ул берничә аудиторияда барды. Диктант язарга дип 70тән артык питрәчле килгән иде. Кайберәүләре мондый чарада катнашып караган, икенчеләре өчен бу тәүге тәҗрибә. Вроде бы не боюсь, но все равно потряхивает. Все равно есть вот эти ощущения. Быел икенче елымны киләм менә диктант язарга. Икән анагымда мәктәптә укыйлар, менә шулар өчен быел 2 кодагы килдек менә. Арттагы даса минем кодагыем. Диктантта катнашу татар телен камилләштерергә ярдәм итә, дөрес язуны популярлаштыра. В этой акции участвуют все желающие. Это у нас родители, работники образовательных учреждений, предприятия и организации района. Данная акция у нас проводится в Пестричинском районе в 12 населенных пунктах. Диктант өчен Роберт Миннулин әсәреннән бер эздек сайланган. Текстны татар теле укытучылары укыды. Диктант ничек әйтелергә тиеш, ничек язылырга тиеш шул кагыйдәләр буенча эшлибез. Алар татар телен белергә беләләр. Татар телен сөеп, яраткан кешеләр килгән монда дип уйлыйм. Һәм инде ышанып калабыз. Татарча диктант районның 12 авылында үтте. Акциядә 300дән артык кеше катнашты.